Сәлам, малайлар һәм кызлар, һәм сезнең әти-әниләрегез. Күңелсезлек һәм депрессиядан шәп ул йорт хайваннары ди психологлар. Шуңа күрәдер еш кына зур овчарка яки кичкенә күшек иярткән пси баласы күтәргән кешеләрне күреп без ияләндек. Ә безнең җырчыларыбыз моңа ничек карый? Кем нинди йорт хайваннарын ярата? Кемнәр битараф? Бу турыда алдагы минутларда белербез. Исемем Айваз Садыров, бу музыкаль каймак хитлар парады. Һәм без башлыйбыз. Хит парадыбызны эстрадага күптән түгел аяк баскан башкаручы Рамил Айметдинов ачып җибәрә. Рамил әти-әнисе белән бергә торган чакта аның бик тә яраткан псие булган. Ләкин көннәрдән бер көнне Рамилнең яраткан псие яраткан аяк киеменә кирип, үзенең изен калдыргач, бу мәхәббәткә нокта куелган. Хәзер Рамил ялгыз яши. Псиләрне бик яратмый. Ләкин инглиз бульдогы яки Вельш койги тукымлы эт турында хыяллана. Хыялларның чынга ашуын телик тә Рамил Айметдиновның "Авылыма кайттым" җырын тыңлап узыйк. Кайттым әле туган авылыма, искә алып мәктәп елларын, саф хисләргә тулып балачакның шаянлыгы үткән юлларны, saf hislərgə tulub balaşaqның şayanlığı ötkən yollarını. Qaytdım əli, sağlıb qaytdım əli, kütəm mini büdrə yükeler, bal kırtları, kullan şeşekleri, kuş hislerin sipi bir keler. Qaytdım əli tuğan sokmaklarga, Milevşeler şeşek atqanda, tağ bu yılları yemler taratqanda, sandık açlı tağlar atqanda, sandık açlı tanlar atqanda. Qaytdım əli, sağnıb qaytdım əli, kütəm mini büdrə yükeler, bal qırtları, kunğan şeşekleri, kuş hislerin sipi bir keler, kuş hislerin sipi bir keler, kuş hislerin sipi bir keler.
Музыкаль каймакта тагын бер яңа җыр, моңлы Хәтирә. Әлеге җырны радио дулкыннар аша ишеткән бар. Инде видеосын карап, җырчының йорт хайваннарына булган карашын анализлый. Сүзебез Альбина Апанаева турында. Кичкенәдән өендә берәр җан иясен тотырга күнеккән Альбинаның тереклеккә, кош-кортка мәхәббәте зур икәне сизелә. Чөнки әңгәмәдән соң зур гәүдәле Докта 16 яшькәчә гомер кичергән песи дә җырчының кадер-хөрмәтеннән, тәрбиясеннән канәгать калган дигән фикергә киләбез. Бүгенге көндә аквариумда балыклар гына калды. Сабыйыбыз бераз үсә төшкәч, берәр җан иясе алырбыз әле дип җавап кайтарды Альбина Апанаева. Жыр булып, ман булып, ufuklarga uçsun hislerim, жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта югата, барыр юлларымны яктырта, йөрәктәге моңлы Хәтирә. Рәхмәт диеп алга таба бара, Хәтирәләр беркеп алган
Илназ Бахның йорт хайваннарына карашы уртача. Йорт хайваны дигәч тә аның күз алдына сыер, ат кебек авыл хуҗалыгына файдалы булганнары килә. Фатирда мал асрау мөмкин түгел. Балконында ат тоткан абзый кебек үк кыланып табылмый. Шуңа күрә әлегә берни дә асрый алмыйм диде Илназ. Алга таба үз йорты булгач, берәр эт алып җибәрергә мөмкин дип тә өстәде ул. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Елмаюың кояш нурым, борчуларыма дәва. Әник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда құлағыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. 12-нче урын хуҗасы иреннәрең. Ай-ай нинди килен. Оппа нинди кыз бала кебек мәгънәле җырларны башкаручы Линар Яшин. Линар аквариумда балыклар да асраган. Чиклектә тутый кошын да сайраткан. Һәм инде няша кушаматлы песидә тукталган. Башкаручының интернет сәхифәләрен күзәтеп барышларга әлеге шәлпрәйгән колаклы шатлан псие яхшы таныш. Линар ешкынаны кулларына алып сыйпый, иркәли, аның белән фотога төшә. Шулай итеп, Няшаның хуҗасы Линар Яшин 12-нче позицияда. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр кайнар йөрәгеңә, күпме караш назлар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа Фирдус Тямаевның вакыты авыл белән шәһәр арасында үтә. Фатирда сирәк булганлыктан хайван тотуның әһәмиятен күрми ул. Алай гына да түгел, бөтенләй яратмый. Ә менә авылда мал-туар җитәрлек икән. Тавык чебештән башлап атка кадәр, хәтта псиләр һәм эт тә бар. Ләкин эт ул өйдә асрар өчен түгел, аның урыны урамда. Ул йорт җирне сакларга тиеш дип җиткерде 11-нче баскыч иясе. Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа, нишләр идем янарымда дуслар булмаса, көннәремдә нурлы кояш, өнемдә ай.
Жилкен кешті жилкен сен ұлдыз қайын Достар бұлап отырмышта санаулығына Ең бәкіті кішігіне достардарына Жанды sıkak kırausuk bir düzger bitesi Dostu bulup geçti bulup nekmizdektesi Kazay gençler işi Birleştirmeyi bizde bayılık beyle bir mallar Kayın şartlıklar bölüşüp tartılgan canlar Kulpçu belki birişmedik biz bir akıllar Kılıçıya kalkan bulabız kalkınsa yakılar Dostlar bulab oturmuşta sanavlığına İlk vakitli kişigine dostlarlarına Canlı sıkak kırausuk bir düzger bitese Dostu bulup işte bulup nekmizdektesi Kozan işi bir Parmi de var, parmi. Hadi! 10-нчы орында жырлы гаилә. Карашлары, уй-фикерләре бер төрле булса да, йорт хайваннары темасы аларны капма-каршы уйларга этәрә. Сүз Булат Байрамов һәм Ләйсән Гыймаева турында. Булат кичкенәдән псиләргә мөкибе. Этләрне яратмый. Ләйсән киресенчә, этләрне үз итә. Әлегә йорт хайваннарыбыз юк. Күршеләрнекен күреп кенә юанабыз. Балалар бераз үскәч, аларның теләкләрен искә алып, ишек алдына эт алып кайтырга уйлыйбыз дип фикерен белдерде алар. Мәртәбә гашык булдым бугай, сан мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Сан мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә сан мәртәбә гүя уталды. Сан мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә сан мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч көнне аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сан мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Татар радиосы тәкъдим итә. Мәскәү! Татарча солянканы каршы ал! Иркә Илсия Бәдретдинова, Ришат Фазлиәхмәтов, Руслан Кирамутдинов, Гүзәл Әхмәтова, Айрат Сафин, Илназ Бах, Филүс Каһиров, Гүзәлия, Халидә Бигичева һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 8 октябрь, Мәскәү, Космос концертлар залы. 6+. Җәйнең иң кайнар хитларын популяр җырчылар башкара. Бу яңа сезон. Бу зур татарча солянка. Иркә Мөнир Рахмаев, Әлфинә Азгамова, Ришат Фазлиәхмәтов, Илсия Бәдретдинова, Ландыш, Халидә Бигичева һәм Дүнә Тимергалиева, Фирдәүс Ямаев һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 29 сентябрь, Уникс, 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенит банк группасына керүче Дивон кредит акционерлык банка. Татарча солянка в Оренбурге. 13 октября. Зал филармонии. Начало в 19:00.
Чираттагы җырчыбыз да фатирда хайван тотуга каршы. Аларны һәр минут игътибар үзәгендә тотарга кирәк. Биразга гына юңнән чыгып китсәң, син кайтышка я мебель йөртелгән булырга, я башка сюрприз көттереп торырга мөмкин. Үз йортымны булдырсам, эт алачакмын. Иң зур хыялым ул леопард, дип белдерде Мөнир Рахмаев. Тик леопардны мин ишек алдында тотачакмын. Кунаклар килүгә иң беренче аңа игътибар итәчәкләр. Гастрольләр вакытында машинамның алдагы утыргычына утыртып, үзем белән йөртәчәкмен. Бәлки әле берәр концерт программасын леопард стилендә төзеп, махсус киемнәр тектереп, әлеге җан иясен сәхнәгә дә алып чыгармын, диде Мөнир. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртле яшьлегемне бәрәсем килми, ияреп яшьлек картыннан, күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картыннан, күз яшьләрем тәгәри. Мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Сигезенче баскычта урын алучы Мурат Гайсин этен дә песиен дә яратам. Тик фатирда эт тота алмыйм. Урамдагы мәчләрне жәлләп фатирга керткән чакларым да бар. Соңгы песиемнең кушаматы Мурик иде. Эт кебек тупны алып килә һәм барысында аңлый иде. Кызганыч, арабыздан китеп барды дип сөйләде ул. Гастрольгә чыкканда машинасында итле пәрәмәчләр колбаса йөртә. Урамда очраган этләрне, песиләрне еш кына шулар белән сыйлыйбыз. Аларның телен аңласаң иде дип куйды. Көлмә дип җырлаучы Мурат. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син. Мине таптың, аннан җаның хафаланмасын. Баса күрмә, таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син. Мине таптың, аннан җаның хафаланмасын. Баса күрмә, таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Külme benim hislerimden, benim hatalarını kişip kilse eğer kışlarından. Kilmi yine birisi bulgana şu zarımınlarım şayan jillerge sivilsin. Anla benim hislerini eşli kurma benim hiç birisi. Tınla yüreğinin girişi. Yuvarlarını tınlamasın, tınla canımla. Gaybet çiline orala süygen yarını. Tatlı süzlü yalaşı suzma kulını. Yuvalta kurversi evle yıllanana. Külme benim hislerimden, benim hatalarını kişip kilse eğer kışlarından. Kilmi ki yine bir isim bulgana şu zarımından şayan cillerge sivilsin. Әмінә 7-нче позиция хуҗасы йортка хайван кертүгә каршы. Мин бу фикерне аңламыйм да, хупламыйм да. Йорт хайваны ул минем өчен авылда асрый торган мал-туар. Калганы минем өчен ят нәрсә дип сүзне кыска тотты Вадим Захаров. Без дә күп сөйләп тормыйк, клипны карыйк. Көттермәсәк иде әнкәйләрне. 7-нче урын. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны.
бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Гүзәл Уразов үз йорты белән яшәп тә эт песи тотмауны кимчелек дип саный. Ә менә фатирда аларны тотуга каршы. Аларга саф һава кирәк. Шуңа күрә бу адым аларны газаплау, рәнҗетү булыр иде ди. Йорт хайваннарын ул үлеп ярата. Кайчандыр песи, ташбака, хәтта шиншилла да булган аларның фатирында. Песине хәтта гастрольләргә дә алып чыккалы торган булганнар. Ләкин кыен булганлыктан аларны дусларына бүләк иткәннәр. Йортта хайван тоту вакытың булса, мактауга лаек нәрсә. Үсеп килүче бала өчен киләчәктә әйләнә тирәгә шәфкатьле булу өчен менә дигән тәрбия ул дип тә өстәде җырчы. Ошрагансың бер генем, бәхет бүләк итәргә, ашып күңел пәрдәсен ягымлы итеп дәштең. Кеше яндыма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яндыма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Син күкләренең йолдызы, көннәремнең аязы, назга тулы йөрәктә кушылды синең көйгә. Кеше яндыма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яндыма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Яшигәле куанып, иң бәхетле бар булып, мәңге китмәсен, сөюеп шишмәсәк. Бишлекне ачып җибәрүче Иркә эт песиләрне авылда тоту дөрес дип саный. Фатирда яшәүче хайваннарның йоны кыелып, бөтен бүлмә пычранып, җыештыру өчен тагы да күбрәк вакыт сарыф итү аның өчен түгел. Аларны тилмертеп, 4 стена арасында тотканчы бөтенләй асрамавың хәерлерәк. Авылга кайткач, эт песиләрне җаның теләгән кадәр сыйпарга була дип җиткерде 5нче урын иясе Иркә. Сандугач тау тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел
Айларга, айларга Сені кетіп яна ере Қайларда сен, қайларда сен, қайларда Сандуғашым таларда Күзләрім гел айларда Сандуғаштай мен маңланам Сен сүйеклім қайларда Шын сөюгә мәдхия жырлаушы Дилия Әхмәтшинаның йорт хайваннарына мәхәббәте зур. Айрыша эт һәм песиләрне ярата. Бигрәк тә урамда аларны очратса, туктамыйча тыныч кына китеп бара алмый. Бик теләп үземә алыр идем. Ләкин һәрвакыт юлда булганлыктан ике шәһәр арасында еш чапканга күрә бу адамны җавапсызлык дип санар идем, диде Дилия. Татлы хисләр бизәделәр Күнәремне Син кабыздың Күптән сүнгән шәмнәрне Без бергә мәңгегә Син һәм мин Янып көю, жаным дию Бу безнең көткән шын сөю Юлыбыз бер булыр диеп Мин юрадым Шул сукмактан әкрен бергә атладык Без бергә мәңгегә Син һәм мин Янып көю, жаным дию Бу безнең көткән шын сөю Салкын килсә, давыл исә Җаннарда саклыйк шәмнәрне Күңел түренә салыйк Саф сөюне Музыкаль каймак хит-парады дәвам итә. Һәм без беренче эшлеккә аяк бастык. Очрашулар кирәк дип өзгәләнүче Лилия Хайруллина бала чактан Бетховен фильмын карап, үзендә дә Симбернар токымлы эт булдыру хыялы белән янган. Никадәр генә хыялланмасын, кичкенәдән гастрольдә йөрүче кызга билгеле бу насыйп булмаган. Хәзер Лилияның үз гаиләсе бар. Күптән түгел аның тормыш иптәше Айрат өйләренә башта бер, аннан икенче песи алып кайткан. Ләкин алдан ук сөйләшкәнчә аларга ирем җаваплы. Мин еш гастрольләрдә, аларга тәрбия һәм игътибар кирәк бит, диде Лилия Хайруллина. Артларымнан йөреп туйдырдың син бит миңа дошман шикелле Юк кирәк мин чыкма юлларыма Яратуың синең икеле Очрашулар кирәк дип әйтәсең Канаса да тирән яралар Ничек кенә үзем теләсәм дә Якын булмас безнең аралар Очрашулар кирәк Очрашулар кирәк Очрашулар кирәк
Мәхәббәт ул була үзенчә дип җырлаучы Винарис Илигетнең хайваннарга карашы да үзенчә. Бала чактан аның нинди генә хайваны булмаган. Эт, песи, әрлән, куян, кирпе, хәтта төлке дә. Дөрес, төлкене көннәрдән бер көнне малайның әти-әнисе иреккә чыгарып җибәрә. Винарис бар булган акчасына бер вакыт 14 дәнә тәүлек чибие сатып ала. Көннәр узга торгач, аларның 14-е дә әтәч булуы ачыклана. Бүгенге көндә нинди йорт хайваны алыр идең соравына җырчыбыз фил алыр идем. Ләкин башта зур йорт кирәк әле дип куйды. Шулай итеп хайваннарга үтә гашыйк Винарис Илигет 2нче урында. Яратам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашанда юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт Эзип алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. 14 җырчы, 14 баскыч артта. Алда абсолют батыр. Әлеге егетебез йортта хайван тотуны күз алдына да китерә алмый. Яратмый дип әйтү бик дөрес булмас. Этләрне ярата. Ишек алдында тотсаң гына инде. Фатирда асрар идем, аллергия дигән нәрсә үзен сиздерә шул диде беренче урын иясе. Каршы алыгыз, эх, дәрт бар иде җыры белән Рамил Закиров сезнең экраннарда. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлөргә. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Җырлар тыңланды, җырчыларны барладык, аларның йорт хайваннарына булган фикерләрен дә белдек. Хәзер сезнең белән саубуллашыр чак җитте. Әлеге мәгълүматларны җиткерүче мин, Айваз Садыров, киләсе очрашуларга кадәр. Пока.